20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеші. Хәзер булачак темалар хакында. Казанның көньяк трассасы буйлап юлларны казып бетергәннәр. Монда бик зур шыклар йөрергә бик шикле. Төзекләндерү ни өчен кирәк булды, ремонт эшләре кайчан тәмамланачак? Бу хакта Лиана Бәхтиева. Казанның Бауман урамындагы сәгатьне яңарттылар. Ремонттан соң ниләр үзгәрәчәк? Бу хакта тулырак Инзилә Хөсәйнова. Бүген Казанда халыкара нефть, газ, химия форумы башланды. Автобус или автомобиль бу шартнамасы өчен вакытында әйтә. Моннан газ чыга башлады. Тармакны бүген нинди четерекле мәсьәләләр борчый? Белгечләр аларны ничек хәл итәргә уйлый? Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Яшәү хозурлыгы хөрлектә, гомер озынлыгы ирлектә. Казанда җәлилчеләрне искә алдылар. Бүгенге вазгыятьтә, бу дөньяның шундый авыр булган вакытында шагыйрьнең батырлыгы тагын да зуррак мәгънәгә ия. Муса Җәлил һәйкәле янында ватан пәрвәрлек рухында узган чара турында Илдар Сафиуллин. Бүген Казанда халыкара нефть, газ, химия форумы башланды. Ул 3 көн барачак һәм башкаларга 10 меңнән артык кеше киләчәк. Бүген 200дән артык оешма белгечләргә һәм халыкка үзләренең алдынгы технологияле эшләнмәләрен тәкъдим итте. Ачылыш тантанасында Рөстәм Миннеханов белән Беларусь, Бахрейн, Сугуд Гарәбстаны, Төркмәнстан, Үзбәкстан белгечләре катнашты. Бүген аларны берничә мәсьәлә борчый, ничек тырышсаң да барлык технологияләрне үзеңдә уйлап табып булмый. Моның өчен фән системасын сүтеп корырга кирәк. Моңа барыргамы юкмы? Бу һәм башка темалар Рүзәл Шарипов материалында. Нефть, газ, химия белән дан тоткан Татарстан тармакның төп халыкара форумын кабул итә. Ул нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көне алдыннан уздырыла. Быел республикадагы фәнни-технологик үсеш елына багышланган. Убежден, форум станет отличной площадкой для продолжения взаимовыгодного сотрудничества, расширения деловых контактов, обсуждения путей преодоления последствий геополитических изменений мировой экономики. Татойл Экспо белгечләр аны тармакның иң зур күргәзмәләренең берсе дип атый. 10 мең квадрат метр мәйданда 200дән артык оешма үз эшләнмәләрен тәкъдим итә. Менә Әлмәтнең нефть чыгару белән идарә итү системалары алар ярдәмендә кара алтынның 2000 чыганагын тапканнар инде. Нефть может и чыкмаска да, потому что горизонтальный ствол бик зур бит, 1 километр, су чыкса бер җирдә бөтен нины баса. А безнең системаларны каждый сегментны отдельно эксплуатирует, как отдельную скважину. Форумны яңа партнерлар табу урыны дип атыйлар. Рөстәм Миннеханов Россия оешмаларының чит илләр белән эшлиләрме, юкмы икәнен белешә. Быел күргәзмәдә беренче тапкыр Татарстан Фәннәр академиясе галимнәре проектларын тәкъдим итә. Илләр шартлыйларымы? Шулай ук газ чыгып шартларга мөмкин автобус или автомобиль. Бу шартнамасы өчен вакытында әйтә. Моннан газ чыга башлады. Безнең датчиклар беренче сейсмический обстановка буенча безнең Россиядә безнең аналогы юк. Илдә технологик бәйсезлекне тәэмин итү бурычы тора. Аның бер юлы илкүләм проектлар, тиздән яңа материаллар һәм химия дигәне барлыкка киләчәк. Предприятиеләрдә ихтыяҗ зур булган дистәләгән продукция чыгарылыр дип көтелә. В республике действительно ведется серьезная работа. Татарстанда хәзер алдынгы технологияләрне күп кулланалар. Чыгарырга авыр булган казылмалар, мөһим химия продуктлар белән эшләү буенча тәҗрибәгез бик зур. Татнефть җәмгыяте бөтен илне энергия белән тәэмин итүгә һәм оешмалар арасында көндәшлекне көчәйтүгә өлеш кертә. Санкцияләр илдә барлык технологияләрендә үзебездә уйлап чыгара алмау проблемасын ачып салган. Мы создаем совместные сетевые программы, целевое обучение проводим. Безгә хәзер чит ил эшләнмәләрен кабатларга түгел, үзебезгә яңаны уйлап чыгарырга кирәк, чөнки кеше башыннан ахырына кадәр җайланманың ничек эшләвен белмәсә, алга китеп булмаячак. Без төрле төбәкләрне берләштереп бу проблеманы хәл итү өчен университетта фәнни-мәгариф үзәк оештырдык. Татарстанда нефтьне 70 ел элек чыгара башлаганнар. Хәзер ел сайын 35 миллион тонна табыла, 23 миллионы эшкәртелә. Үсеш мөмкинлеге зур ди рәис. Моның өчен белгечләр әзерләргә кирәк. В последние годы вот такие возможности появились, и идет серьезное реформирование высшей школы.
не просто образовательный, а вот создание вот таких инженерных школ. И республика в этих процессах активно участвует. Предприятиеләргә эшче куллар җәлеп итү, ягулык бәясе, логистика юлларын көнчыгышка буру мәсьәләләренә алдагы көннәрдә тукталачаклар. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда грипптан вакцина ясату өчен күчмә пунктлар эшли башлады. Олар авиатөзелеш, Кәҗә бистәсе, Тукай мәйданы, Җиңү проспекты һәм Имәнлек метро станцияләре янында урнашкан. Иртәнге сәгать 8-дән кабул итә башлыйлар. Эш көннәрендә бәйрәм һәм ялларда да кичке 7-гә кадәр шунда булалар. Үзең белән шәхесне раслаучы документын булуы шарт. Һәр пунктта башка елларда көн саен уртача 300 кеше прививка ясаткан. Көз ахыры кыш башына иммунитет барлыкка килеп өлгерсен өчен прививканы хәзер ясатырга кирәк ди табиб. Файдасын күреп килүчеләр күбрәк, беренче килүчеләр дә бар, но ел сайын килүчеләр күбрәк. Алар инде файдасын күреп киләләр әлбәттә. Казанның көньяк трассасы буйлап трамвай юлы кырларын казып бетергәннәр. Академик Губкин урамыннан башлап шәһәрдән чыгу юлына кадәр ремонт бара. Хәзер рейслар тирәсендә бер тигез участокта юк. Безгә бүген билгеле булганча, бу җәйге яңгырлардан соң кабул ителгән карар. Моңарчы Җиңү проспектына илтүче юл буйлап ширәм өслеге бордюр ташыннан биегрәк була. Яңгыры яуды исә балчык асфальтка агып төшкән. Хәлне ничек төзәтмәкчеләр? Ремонт кайчанга кадәр бара? Моны Лена Бахтиева белеп кайтты. Бу Казанның Академик Арбузов урамы. Көненә әлеге юлдан меңләгән машина уза. Соңгы вакытта автомобиль йөртүчеләр юлның сыйфатын ачырлануыннан зарлана. Аерым алганда көчле яңгырлар вакытында юл читендәге туфрак машиналар хәрәкәт итә торган полосага агып төшәдиләр. Эшләсәләр бик яхшы булыр иде. Ләкин монда йөрергә бик читен. Күргәнебезчә җирне казыганнар. Моңарчы туфрак кайбер җирләрдә тиешле күрсәткечләрдән биегрәк булган. Явым төшемнәр вакытында яңгыр суы бу туфракны асфальтка агыза, нәтиҗәдә юл пычрана һәм машиналар урап йөрергә мәҗбүр була. Төзекләндерү монда берничә атна дәвам итә. Эшчеләр трамвай юллары янындагы җирне казый, бульдозерлар эшли. Закончилось скоро. Юл эшләре тагын 2-3 көннән тәмамланачак. Хәзер җирне тигезлисе калды. Аннары яңа газон җыячакбыз. Шуның белән эшне төгәллибез. Август башында Казанда көчле яңгырлар яуды. Ишек алларында тротуарлар балчык белән пычрана. Җәяүлеләр итекләр киеп уза, машина йөртүчеләр юлның кайбер өлешләрен урап йөргән. Мәсәлән, Мегастрой кибете Җиңү проспекты яныннан узу авырлашкан. Без Казанның Совет районы хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Монда Казан төзекләндерү кагыйдәләре буенча ширәм өслеге юл читендәге бордюр биеклегеннән 3-5 сантиметрга тәбәнәгрәк булырга тиеш дип аңлаттылар. Элек бу юл чаты әлеге таләпләргә туры килмәгән. Хәзер эшчеләр юлны казый, аны тиешле дәрәҗәгә кадәр төшерә. Будет не просто переустройство газона. Бу юл читендә элек чүп кенә үсә иде, хәзер махсус иң югары сыйфатлы газон җәеләчәк. Аның төсе ачык була һәм тыгызлыгы 4-5 сантиметрны тәшкил итә. Шулай ук монда төрле үсемлекләр утыртачакбыз. Казанның Совет районында барлыгы 23 юл өлешен яңартачаклар, 60 гектарга якын ширәм чәчәләр. Эшне сентябрь ахырына кадәр тәмамларга ышандыралар. Лена Бахтиева, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татар транспорт прокуратурасы Казанның авиатор укыту үзәге эшчәнлеген законсыз дип тануны таләп итә. Алар шундый шикаятны судка юллаган. Кама-Томага районында бер очкыч һәлакәткә эләккәннән соң республикада тикшерүләр башланды. Ул чакта 3 кешенең гомере өзелгән иде. Әлеге укыту үзәге эшчәнлегендә дә кимчилек табылган. Оешма очышларны Биектау районындагы аэродромда уздыра торган була. Аның федераль авиация кагыйдәләренә туры килү турында сертификаты юк. Моннан тыш Казан өстеннән самолетларда төләүле экскурсияләр үткәргәннәр, шулай ук сертификат булмаган килеш. Бүген беренче утырыш башкаланың Идел буе районы судында булды, әмма аны авиатор укыту үзәге теркәлгән адресына Совет районына күчерделәр. Татарстанга кабат җәйләнеп кайтты. Бу республикага килгән җылы антициклон белән бәйле. Алдагы 2 тәүлектә көндез температура 29 градуска кадәр күтәреләчәк. Шул ук вакытта иртәгә һәм берсе көнгә төнлә 9 градус кына кала. Гомумән атна дәвамында Татарстанда җәйгечә җылы көннәр торачак, явым-төшем көтелми. Бу көннәрдә уртача температура нормадан 6 градуска югарырак ди синоптиклар. Республиканың гидрометеорология үзәгендә хәбәр итүләренчә, ялларда да шундый һава торышы сакланачак. Аның шигырьләрендә көч тә, ялкын да, киләчәккә өмет һәм җиңүгә ышаныч та бар. Шуңа күрә алар турындагы истәлекләр бүгенгә кадәр безнең йөрәктә яши. 25 августта Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләрен искә алу көне иде. 80 ел элек алар Берлинның Плётзензи төрмәсендә җәзалап үтерелгән. Татарстан гомумән ил тарихында бу үзенчәлекле дата. Ул бер үк вакытта фаҗигале һәм зур тәрбияви әһәмияткә дә ия. Казан Кремле янында узган хәтер митингыннан Илдар Сафиуллин.
Жырларым сіз шытып йөрәгемдә ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Герой шагыйрь Муса Җәлил һәйкәле янына килүчеләр әнә шундый тирән мәгънәле шигъри юлларны искә төшү белән бер рәттән күңелдә горурлык хисләрдә барлыкка килә ди. 25 августта Муса Җәлил һәйкәле янына җыелу ул инде традиция. Быел герой шагыйрь һәм аның көрәштәшләренең Креценза төрмәсендә җәзалап үтерелгәненә 80 ел. Еллар узу белән аларның каһарманлыгы тагын да көчлерәк яңгырый. Җәлилчеләр батырлыгы ул татар халкының батырлыгы ди бу көнне Кремль янына җыелучылар. Аларның байтанда бишесе шагыйрь булган. Муса Җәлил инде әлбәттә танылган, мәшһүр шагыйрь. Аның бит калганнары да, Курмашлар булсын, Семайлар, Абдулгалиштар, алар бит аның шәкертләре дә була. Шигырьләрне укыгач таң каласың. Шундый теге оптимизм, җиңүгә омтылыш. Бүгенге вазгыятьтә, бу дөньяның шундый авыр булган вакытында бигрәк тә батырлык төшенчәсе, шагыйрьнең батырлыгы, һәм шигъри батырлык, һәм үзенең шәхси батырлыгы, аның иптәшләре, көрәштәшләре тагын да зуррак мәгънәгә ия. Җиз балтасын җаллат койраганда, эт ләззәтен туеп канында, черчетларга каршы соңгы сүзне без әйтербез хөкем залында. Искә алу чарасы әнә шундый тетрәндергеч шигъри юллар белән төп-төгәл көндезге сәгать 12 тулгач башланды. 80 ел элек нәкъ шул вакытта Муса Җәлил һәм аның 10 көрәштәше җәзалап үтерелгән. Герой шагыйрь үзенең һәр шигъри әсәрендә кешеләрне ватанпәрвәрлек хисләренә һәм кыюлыкка индәгән ди Татарстан премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева. Сколь важным, сколь значимым 25 август ул Татарстан һәм гомумән дөнья тарихында фаҗигале шул вакытта якты көндә. Ни өчен якты? Чөнки ул хәтер. Халык үз тарихын белергә тиеш. Без бүгенге шартларда Муса Җәлил һәм Совет халкы кылган батырлыкның ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнен аңлыйбыз. Искә алу чарасында патриотик шигырьләр, җырлар яңгырый. Муса Җәлилнең кызы Чулпан Җәлилова да кайткан. Ел сайын монда катнашсам да күңелне яңа хисләр биләп ала ди ул. То, что это происходит каждый год, Бу чараның ел сайын оештырылуы бик дөрес дип саныйм. Быел 80 еллык уңаеннан аеруча да зурлап үткәрәләр. Чөнки үсеп килүче яшь буын геройлар батырлыгын һәм тарихны белергә тиеш. Җәлилчеләр арасында язучылар Абдулла Алиш, Гайнан Кормаш, Фуат Булатов, Гариф Шабай, Абдулла Баттал бар. Казанда яшәүче Фәрит Батталов бу чарадан бер дә читтә калмый. Ул Абдулла Батталның туганы. Гомерен аның турында мәгълүмат туплауга багышлый. Абдулла Баттал турында мәгълүматны күптән җыярга теләгем бар иде. Шул барып чыкты. Безнең 2 мәртәбә Берлинга барып кайткач. Муса Җәлилнең исемен мәңгеләштерү буенча эш Россия дәрәҗәсендә генә түгел, чит илләрдә дә алып барыла. Казакстанда, безнең Кокшетау шәһәрендә, Кыргызстанда, Бишкек шәһәрләрендә һәйкәлләр бисар ачты. Казан Кремль янына бу көнне төрле милләт вәкилләре җыелган иде. Җәлил уртак героебыз диләр. Bütün dünya şairi, Azerbaycan'ın şairi, Özbekistan'ın şairi. Onun əsərləri bizning Rossiyada яшәүче барлык халыкларның телләренә дә инде тәрҗемә ителгән. Менә шушына да аның күрсәтә ни дәрәҗәдә үзенең нинди биек шәхес булуын. Киләчәктә Муса Җәлилнең көрәштәшләре исемен мәңгеләштерү буенча эшне көчәйтү бурычы тора. Шундый максат белән Татарстанда 11 батыр дигән проектны башлап җибәргәннәр. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бу елларда Татарстаннан Курск өлкәсенә чираттагы гуманитар ярдәм барып җитте. Аны республика рәисе кушу буенча җыйдылар. 2 йөк машинасына 25 тонна кирәк-ярак, озак саклана торган азык-төлек, кием, салым, дарулар һәм шәхси гигиена әйберләре туплаганнар. Татарстаннан 1500 кешелек ярдәм җыйганнар. Курск халкына булышырга теләүчеләр өчен республикада махсус счет бар. Аның реквизитлары экранда күрсәтелгән. Ярдәмне QR-код аша да җибәргә була. Акчаны юллаган вакытта помощь жителям Курской области дип язарга кирәк. Рөстәм Миңнеханов Беларусь Республикасының премьер-министры урынбасары Виктор Каранкевич белән очрашты. Ул Казанга нефть-газ-химия форумында катнашырга килгән. Ике арада товар әйләнеше зур. Татарстан Белоруссиянең Белнефтехим Минск трактор заводы белән хезмәттәшлек итә. Бездәге авыл хуҗалыгы техникасының күпчелеге аларда җитештерелгән. Республика рәисе нефть химиясе, машина төзелеше, транспорт һәм җиңел сәнәгать кебек юнәлешләрдә хезмәттәшлекне җәелдергә мөмкин дип белдерде. Башкалада аларның автобус һәм трамвайлары популяр. Казан һәм Минск арасындагы авиарейслар туристлар санын арттырырга ярдәм итә. Виктор Каранкевич Татарстанны сәүдә өлкәсендәге мөһим партнер дип атады.
Республика рәисе Бахрейн корольлегенең нефть һәм әйләнә тирә мөхит министры Мөхәммәд бән Мөбәрәк бән Дайна белән дә аралашты. Рөстәм Миннеханов фикерда товар әйләнешен арттырырга кирәклеген искәртте. Нефть эшкәртү, нефть химиясе, хәләл индустрия һәм ислам финанслары өлкәсендә хезмәттәшлекне җәелдергә телиләр. Мөхәммәд бән Мөбәрәк бән Дайна Бахрейн корольлеге исеменнән сәлам җиткерде. Российская Федерация придает большое внимание взаимодействию с Бахрейном. В Москву и Манаму сближают схожие позиции по целому кругу международных региональных проблем. Рәис Үзбәкстанның энергетика министры Журабек Мирза Мәхмудов белән дә күреште. Узган ел ике арадагы товар әйләнеше 27% артып, 370 миллион долларга җиткән. Татарстан компанияләре белән берлектә эш дәвам итә. Үзбәкстан җитәкчелеге ярдәме белән Чирчик һәм Джизак технопарклары эшли. Хәзер Бухара өлкәсенең Наваи икътисади зонасында яңа индустриаль парк төзергә җыеналар. Казанлылар баланы мәктәпкә җыю өчен күпме акча сарыф итә, әлеге зур сумма нәрсәгә тотыла? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. 8 сентябрь Татарстанда Дәүләт Советына депутатларны сайлау узачак. Бүген әзер бюллетеннәрне үзәк сайлау комиссиясенә тапшырдылар. Типографиядан алар сак астында Татарстанның шәһәр районнарына озатыла. Документлар 6 миллионга якын нөсхәдә нәшер ителгән. Аларның яртысы партия исемлеге буенча, яртысы бер мандатлы округларга исәпләнгән. Бланклар 2 дәүләт телендә бастырыла. 1% якын хаталы булган. Аларны бүген юк иттеләр. 7-нче чакырылышка депутатларны сайлаган көнне безнең каналда зур телемарафон оештырыла. Ул гаилә белән сайлыйбыз дип атала. Марафон иртәнге 7-дән кичке 8-гә кадәр 13 сәгать барачак. Студиягә кунаклар килә, гаиләләре белән тавыш бирергә баручылар, балалар белән бергә төрле проектларда актив катнашучылар, шулай ук йолдызлар да катнашыр. Бу көнне республикада сайлаучылар арасында 12 iPhone уйнатачаклар. Төп приз автомобиль. Ярышта катнашу өчен участокка барып тавыш бирергә һәм фотоконкурска кушылырга кирәк. Җиңүчеләрнең исемнәрен оештыручылар туры эфирда атый. Тулырак мәгълүмат ВКонтакте социаль шелтәрендә Татарстан алга дигән төркемдә бар. Голосуй, участвуй в фотоконкурсе. ТНВдан гаилә белән сайлыйбыз телемарафонын кара. Бүген Казанның Бауман урамындагы донлыклы сәгатьне урынына кайтардылар. Бер ай элек аны ремонтка алганнар иде. Әлегә телләре юк, анысын атна ахырына куеп бетерәчәкләр. Сәгать шәһәр үзәгенә 25 ел элек урнаштырыла. Шушы вакытта аны нибары икенче тапкыр төзекләндерәләр. Әлегә сын архитектор Игорь Башмаковның иҗат җимеше, ул анда Габдулла Тукайның әкияти мирасын тасвирлаган була. Сәгать Тирәли шагыйрьнең геройлары куелган. Казан яшьләре монда очрашулар билгеләргә дә ярата. Шушында безнең наверное бер генә Казанлылар юк. Шушы сәгать янында ниндидер очрашу турында сөйләшмәгән кеше. Һәм инде менә 25 ел үтте шушы сәгатьне куйганга, менә инде вакыты килде инде ремонтларга. Шушы заводта Чистополь шәһәре булган шәһәрендәге безнең заводта инде менә ремонтладылар бу сәгатьне. Менә безнең ише килгән кешеләргә сәгатьне карарга кирәк, вакыт белергә кирәк. Шуның өчен кирәк яшьләр, була бит яшьләр сөешкәннәр алар шу сәгать турында очрашабыз, сәгать төбендә дип сөйләшәләр. Ремонт вакытында сәгатьнең механизмнарын алыштырганнар, кичләрен күренеп торсын өчен яктырткычлар куйганнар. Хәзер ул электр энергиясе белән тәэмин итү системасында авария булу турында хәбәр ала. Сәгатьне аны заманында куйган оешма ремонтлаган, барлык детальләре дә безнең илдә җитештерелгән. Татар зыялылары милләт өчен җан атып яшәгән бөек шәхес, күренекле язучы, драматург Туфан Миннуллинны искә алды. Исән булса 25 августта аңа 89 яшь тулган булыр иде. Иҗатташ дуслары, шәкертләре, чордашлары Туфан Миннуллин каберенә чәчәк салды, рухына дуга кылды. Вафатыннан 12 ел узган. Искә алу чарасы дуга белән башланды. Монда бер төркем татар зыялылары җыелган. Туфан Миннуллин дип әйтүгә, аның акыллы киңәшләре милләт, туган тел дип янып, киеп яшәү һәм туры сүзле булуы искә төшәри яңа татар зиратына килүчеләр. Безнең милләт өчен чын мәгънәсендә янып йөргән шәхес икәнен.
аның орны жәннәттә булсын. Узак еллар дәвамында кайнап торган иҗади тормышның нәкъ үзәгендә һәм сәхнәнең түрендә булган кебек, Туфан Миннуллин белән Нәҗибә Ихсанованың каберләре дә яңа татар зиратының нәкъ түрендә урнашкан һәм тагын шунысы игътибарга лаек. Туфан Миннуллин иҗат иткән һәм татар сәнгатенең йөзек кашына әверелгән спектакльнең исемнәре шушы ташка уеп язылган. Алар ташта гына түгел, халык күңелендә дә мәңге сакланачак ди бүген аны искә алырга килүчеләр. Туфан Миннуллин иҗатында бик күпләрнең күңел түрләрендә саклана торган әсәр ул Әлдермештән Әлмәндәр спектакле. Монда тормышның мәгънәсе, яшәүнең яме, яшьлек һәм картлык төшенчәсе һәм тагын бик күп кенә фәлсәфи аңлатмалар салынган. Туфан Миннуллин үз фикерләрен үтемле итеп спектакльдәге геройлар аша тамашачыга җиткерә. Туфан абыйның аның иҗаты сүнмәячәк, сүрелмәячәк. Чөнки чынлап та ул бит безнең татар театрлары гына түгел. Менә минем хәтеремдә ялгыш булмаса, аның шушы Әлдермешегенә бер 40лап Россия театрларында куелгандыр дип белим. Искә алу чарасы Шәрык клубында дәвам итте. Биредә аның туган ягы Кама-Тамагы районына Туфан Миннуллин эзләреннән дип аталучы экскурсия оештырдылар. Юлга чыкканчы Улпат шәхес турында хатирәләрне яңарталар. Туфан Миннуллин иң башта артист булган кеше. Мәскәүдә укып кайткан, Щепкинский училищеларда укыган. Соңыннан инде талантлы драматургка әйләнде. Киләсе елга Туфан Миннуллинның тууына 90 ел була. Бу истәлекле датаны зурлап билгеләп үтәргә җыеналар. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Казан 3 көнгә джаз башкаласына әйләнәчәк. Бу атнада зур фестиваль көтелә. Безгә бөтен Россиядән һәм БРИКС илләреннән джаз ансамбльләр җыела. Һиндстан, Эфиопия, Бразилия, Кытай, Иран, Куба һәм Төркиядән 22 төркемне көтәләр. БРИКС илләре саммит алдыннан узачак мәдәни вакыйгалар турында Казан мэриясендәге утырышта да сөйләштеләр. Фестиваль 28 августта башлана. Проведение в Казани саммита стран БРИКС. БРИКС илләре саммитын Казанда уздыру безгә күп санлы чараларның дәрәҗәсен күтәрергә мөмкинлек бирә. Хәтта ияләшкән чараларның да. Джаз коллективлары фестивале киң кырлы дөньяның төрле якларын күрәбез. 3 көндә Казан джаз башкаласына әйләнәчәк. БРИКСка мондый мөмкинлек өчен рәхмәт. Моннан тыш быел Алтын мөнбәр кинофестивалендә БРИКСка багышлап уздыралар. Сентябрь башында Казанда 20 илдән җибәрелгән 50 фильмны карап булачак. Кунаклар арасында Төркиянең танылган актерлары да бар. БРИКС илләре саммиты алдыннан тагын бер зур вакыйга, беренче әдәби форум оештырыла. Ул БРИКС дөнья әдәбияты яңа шартларда, традиция, милли кыйммәтләр һәм мәдәниятләр диалогы дип атала. Меңләгән кызның хыялы тормышка ашты. Татарстанга атаклы төрек артисты Бурак Ашчевит килде. Ул Елки 11 фильмының Әлмәттә төшерелә торган өлешендә катнаша. Бу аның Татарстанга әле тәүге тапкыр килүе, шуңа күрә артист иҗатын яратучылар өчен зур вакыйгага әйләнде. Фильмда Төркия йолдызы белән бер рәттән танылган яшь артист милләттәшебез Рузил Минникаев та уйный. Актерлар белән очрашу мизгелләре безнең материалда. Бурак Ашчевит Әлмәткә Казан аша килде. Башкала аэропортында аны милли киемнәрдән кызлар чәкчәк белән сыйлый. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Бурак Ашчевит катнашындагы беренче кадрларны төшерәләр. Елки 11-нең Золушка дип аталган өлешендә ул үзен уйнаячак. Фильмда ул төрекчә сөйләшә. Шуңа күрә төшерү мәйданында актерның янында һәрвакыт тәрҗемәче. Кинода аның да роле булачак. Биредәге профессиональ артистлар өчен Бурак белән эшләү зур тәҗрибә диләр. Играть вместе и еще и комедию. Комедия жанрында уйнаганда артистларның үзара аңлашуы бик көчле булырга тиеш. Ул яктан Бурак белән эшләү бик уңайлы, рәхмәт аңа. Ул искиткеч кеше булып чыкты. Тиз арада уртак тел таптык. Аның тәрҗемәчесе дә безнең белән уйный бит. Алар белән аралаша торгач, бераз төрекчә дә өйрәндем. Переводчиков кино. У нас такая уже банда. Уже мне кажется, я скоро заговорю на турецком. Әлбәттә, фильм төшерелә торган мәйданда кеше күп иде. Яраткан артистларына бүләк әзерләп килүчеләр дә бар. Җирле ашсыз осталары бәлеш пешергәне җонатарлар исә портреттан ясаган. Кич белән Бурак теләгән һәр кеше белән фотога төште. Әмма артист бик аз сүзле булып чыкты. Бары бөтенесен сәламләп елмайды да үз юлын дәвам итте. Әбу Рузил Минникаев иҗатына гашык кешеләр яшь артистны бирде алкышлап каршы алалар. Фильмда ул уңай образ Домир исемле егетне уйный. Чыгышы белән Нурлаттан булган Рузил Әлмәткә моңарчыда килгән булган. Әлбәттә, миңа үз якларда әйбәтрәк, җылырак, яхшырак, күңелрәк, чөнки мин бу җирдә тудым. Бу
Әлбәттә, кстати, минем булганым бар. Елки 11 барлыгы 5 өлештән торачак. Калган 4-сен Мәскәүдә төшергәннәр. Оештыручылар Әлмәткә инде 2нче ел рәттән килә. Мне кажется, это такое современное, во-первых, здание. Бу урынны бик ошаттык. Заманча бина, монда безгә бик уңайлы, заллары зур. Гадәттәгечә, Елки бу елда бөтен ил тамашачысын берләштерәчәк дип ышана режиссерлар. Зур экраннарда фильмны 19 декабрьдән карап булачак. Әлмәттә Гөлназ Гыниятова, Дилә Закирова, Ира Хабибуллин, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде. Рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Аның белән Рәүф Шакиров таныштырыр. Мин исә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Жить на берегу озера рядом с природой. Что может быть лучше? Новый жилой комплекс «Алтын-Яр». Ипотека 3,5%. Без удорожания стоимости квартиры. «Алтын-Яр». Гармония комфортной жизни. 216-68-68. Анализ на холестерин по 119 рублей в гемотест. Проверьте здоровье сосудов. Оцените риск атеросклероза, инфаркта и инсульта. Подробности на гемотест.ру. Даже игрушки понимают, что важно для безопасности вашего ребенка. Ребенок в машине должен быть в автокресле. Ну почему опять я иду в аптеку Фармлент? У тебя счастливая рука, точно поймаешь удачу за хвост. В аптеках Фармлент. Обменяй фишки на скидку до 99% от стоимости всего заказа в приложении farmlent.ru. Вот это я удачно в Фармлент сходил. Российский исламский институт продолжает набор абитуриентов по направлениям теология, лингвистика, журналистика. Телефон в Казани 251 01 55. Biz antlar эшәргә, куллар сузып иркен күкләргә. Һич кем безгә киртә була алмас. Бер-беребезне янып сөяргә. Исәнмесез. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Татарстанда киләсе тәүлектә чираттагы антициклон йогынтысын әләгәчәк. Аз болытлы, жылы һава торышы көтелә. Ян-төшем ихтималы зур түгел. Ә хәзер кызыклы мәгълүмат. Абитуриентлар игътибарына Россия Ислам институты 2024-2025 уку елына журналистика, лингвистика, теология юнәлешләре буенча кабул итүен дәвам итә. Казандагы телефон 2-51-01-55. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча Кукмара, Яшелүзән, Арчада алмашынучан болытлы һава торышы. Көндіз температура плюс 26-27, төнлә плюс 14-17 градус. Апас, Тәтеш һәм Бауда алмашынучан болытлы. Һава явым-төшемсез. Көндіз 25-28, төнлә 14-17 градус жылы. Чистай, Нурлат һәм Яңа Шишмәдә алмашынучан болытлы һава. Яңгырлар вәгъдә итмиләр. Температура көндіз 25-26, төнлә 11-16 градус. Ярчаллы Түбәнкама Әгерҗедә аз болытлы. Явым-төшемсез. Температура 24-25, төнлә 12-15 градус жылы. Әлмәт, Бөгелмә һәм Лениногорскида аяз һава. Температура көндез 23-24 градус, төнлә 11-12 градус. Монда да яңгырсыз көн була. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә һава торышы сөендерә. Зиядә көндез 26, төнлә 16 градус жылы. Алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Булгарда көндез 26 градус, төнлә 16 градус. Монда да алмашынучан болытлы һава көтелә. Яңгырлар фаразланмый. Алабугада температура көндез 25 градус, алмашынучан болытлы һава. Явым-төшемсез булачак, төнлә 14 градус жылы. Казанда алмашынучан болытлы булачак. Яңгырлар вәгъдә итмиләр. Көндіз температура 27 градуска кадәр күтәреләчәк, төнлә 18 градус көтелә. Атмосфера басымы югары. Ул төрекөмеш баганасының 762 мм тәшкил итәчәк. Җил көньяк батыштан секундына 2 метр чамасы. Дымлылык 47%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.